Мәгариф журналына 110 ел. Мәгариф журналының март саны котлаулар белән ачылып китә. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгараев үзенең котлавында журналның эшчәнлегенә зур бәя бирә. Мәгариф журналы һәр даим милли мирасыбызны, туган телебезне, рухи-әхлакый кыйммәтләребезне саклау юнәлешендә эшли. Яңа буынга белем-тәрбия бирүче педагог остазларыбызның эшен яктырта, аларга тәҗрибә уртаклашу мәйданы буларак хезмәт итә һәм коллективка уңышлар теләп, киләчәктә дә милли мәгарифне үстерү кебек игелекле эштә яңа идеяләр, кызыклы проектлар һәм иҗади уңышлар теләп кала. Коллектив үзе дә эшләргә дәрт-дарман биреп торган даими укучыларына, педагогларга, кулга-кул тотынып эшләүче галимнәргә рәхмәтен җиткерә һәм аларны да әлеге тантана уңаеннан тәбрик итә. КФУның милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы мөдире, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Васил Гарифуллин да «Татар мәгарифенең төп басмасы» дигән язмасында әлеге теманы дәвам итеп, Мәгариф журналының тарихына игътибарны юнәлтеп кенә калмый, аны бүгенге көнгә кадәр китереп җиткерә. Журналны төрле елларда җитәкләгән Шиһаб Әхмәров, Галимҗан Ибраһимов, Вали Шәфигуллин, Гаяз Максудов, Мөхәммәд Фатих Сайфуллин, Галя Ходаяров, Госман Бакиров, Мәрьям Валидова, Хәсән Хәйруллин, Фатих Махиянов, Фатих Ибраһимов, Вакиф Зиятдинов, Фәрит Шәфигуллиннарның рәссам тарафыннан эшләнгән портретлары белән бизәп бирелүе дә язманы үзенчәлекле итә. Билгеле инде, шунда ук басманы соңгы елларда җитәкләгән Габделхак Шамсетдинов, Илдар Миргалимов һәм журналның бүгенге көндә җитәкләүче Сөмбел Таишеваларны да күрәбез. Традицияләргә тугрылык һәм яңарыш әнә шулай кулга-кул җитәкләшеп бара, дип яза Васил Гарифуллин. Журналның мәгариф сәясәтен һәр яклап кылычлап, милләтебез өчен иң актуаль проблемаларны күтәрүче басма булуын ассызыклап. Шатлык мәктәбе дигән язмада үзенең 15 еллык юбилеен билгеләп узучы 33-нче гимназияның укыту эшчәнлегендәге үзенчәлекләре хакында аның директоры Фаяз Илдар улы Гыйззатуллин белән әңгәмәне укып белерсез. Бер гаилә кебек дигән баш астында бирелгән язма да шулай ук 33-нче гимназиядә эшләүче педагоглар аларның уй-фикерләре белән якыннанрак танышу мөмкинлеге бар. Сөмбел Таишеваның элитный отряд космонавтов в инженерном лицее в Казани һәм Төмән шәһәреннән Таңсылу Гыйбадуллина юллаган «Татарлык ул татарга гына кирәк» дигән язмалар шулай ук укучыларыбызда зур кызыксыну уятачак. Журналда гадәттәгечә укытучыларның эш тәҗрибәсенә, дәрес эшкәртмәләренә дә зур урын бирелә.